татарча әйткән вакытта тозсыз ялганлау бит инде бу. Менә халыкны шушылай иттереп кирәк булган күрсәтергә, менә 300 ел татар, значит, монгол игесе дип. Башта, значит, менә монгол игесе дигәннәр, андар монголлар үпкәләр дип, татар игесе дип, значит. Татар игесе территорияның иң, значит, гадел һәм иң, значит, менә демократик, значит, булган шыры Россия территориясын. Именно менә шушы теге куркытып, значит, халыкны сөйли торган, рәнҗитә торган, значит, татарларны татар-монгол игесе вакытында дип аталган, значит, шырда иң, значит, демократичный, иң, значит, развиваться иткән шыр булган. 300 шәһәр төзегәннәр Россия территориясында. Фатих Сабач, татарның яшерен тарихы бармы әле? Актаплары тарихта. Нәрсәләрне атай аласыз? Менә язылмаган. Язылмаган тарихлары, значит, татарның ул гел бар инде, ул гел чыгып тора, ул, значит, аның дөресен әйткән вакытта менә бит инде киләсе елга 100 еллык була бит инде, значит, Татарстан Республикасы булганга. Аңа кадәр бит инде, значит, 1552 елдан соң, значит, монда бу теге губерния буларак та Казан губерниясе башкача аталганда, чорында да, значит, ул бит инде кем әйтмешли бик әлләни булмаган. Менә инде республика чорында менә хәзер, значит, бу, значит, зур үсешкә ия булды инде Татарстан. Бик зур үсешкә ия булды инде ул, значит, теге нигә әйтик, менә шушы 20 елдан теге автоном берәмлек булганнан тотынып карасаң, анда инде бар инде, значит, теге бәхетсезлек ярдәм иткән урыннары да развитиесенә. Менә сугыш чорындагы заводлар килгән. Һәм башкалар, әле безнең бу турда, бу чорлар турында, значит, чат итеп язылган берәй дә юк бит. Тарих турында. Аннан соң инде менә бу соңгы, значит, 30 елдагысы, инде бу, значит, әйтик, яңа, значит, системага базар мөнәсәбәтләренә күчкәч дип әйтик инде, значит, ну, значит, белеп бетермибез бит әле. Договор чорындагысында, значит, күп инде. Аннары борынгысында булырга тиеш дип әйтәләр, значит, ул теге татарча әйткән вакытта укымышлы, грамотный кеше булган, Иван Грозный, аның архивлары, значит, булырга тиеш диләр. Әле алар юк бит. Менә шушы Казан, Мәскәүнең Кремленең ичендә бик зур, бик матур мәчеттә булган диләр. Мондый фикерләр, значит, әле ул йөри. Менә шулай әле ачылмаган җирләре күп инде, тарих ул ачылып бит алмый. Аннары тарих дөрес була ала, әгәр дә син шул чорда яшәп, шуның шаһиты булсаң, русча әйткәндә свидетеле булсаң шушы вакыйганың. Шул вакытта әйтеп була, значит, менә шулай булган дип, шулай булды дип. Монда, значит, шул якынча инде, әмма бар, күп, значит, андый ниләр. Менә бүген, значит, бик матур әйбер әйтеп куйды, значит, Бортко дигән, значит, безнең бар бит инде, Владимир Владимирович дигән, значит, шундый режиссер великий. Шул менә, значит, татарлар ди залда утырган үпкәләмәсеннәр. Менә 500 ел, значит, русский иге над татарами ди. Менә 50 елдан соң 500 ел русский, значит, диген над татарами ди, значит. Менә ато, значит, әле безнең әйтәләр егел татарский иге дип кенә. Хәзер бу әйтә, значит, татарский иге булган 300 ел. Менә хәзер русский иге булды инде, значит, 500 ел. Менә шундый кызык урыннар бар. Фатих Сабач, Татарстанның 100 еллыгын ничек үткәрергә кирәк? Нинди киңәшләр бирергез тәкъдимләр? Тәкъдимләр мин ничек дип әйтәм, значит, ул аны буенча комиссия эшли торгандыр инде. Мин комиссия члены түгел, әмма, значит, моны зурлап уздырырга кирәк дип. Зурлап мөмкинлеге дә бар Татарстанның, значит, уңышлары да бик зур, алга китештә, үсеш тә бик зур, значит, аннары инде теге нәрсә генә дисәк тә, теге татар уян дип чыгалар, шунда татар йоклый дип тә чыгалар. Юк, татар, значит, уянды ул, татар, значит, ул эшли, яши, өйрәнә, укый, иҗат итә. Монда бүтән яклап караганда да, значит, моны уздырырга кирәк. Хәзер бүтән халык үлә бетә, стратегия яза, аңа ничек карыйсыз? Стратегия кирәк, күптәннән.
стратегияны язырга кирәк моннан 30 ел элек. Инде значит теге менә Россия белән договор төзедек тә, тынычлап яшәдек, сувереннибез дип һәм башкасы. Менә шул вакыттан бирле эшләргә кирәк иде. Стратегиядә анда кем әйтмешли, бик күп эшләсе эш. Монда шушук безнең бүгенге булган конституция, Россия конституциясын бузмыйча, теге Татарстан конституция нигезендә генә түгел, Россия конституциясын бузмыйча, шушы конституция нигезендә үк тә бик күп, бик зур эшләр башкарып була. Менә бер кызык әйбер әйтим әле үзегезгә. Бар, значит, элек, значит, Ширемис дигәннәр инде безнекеләр Ширмеш диләр. Аннан соң үзгәрткәннәр аны, значит, культурный итеп Марийга 50нче елларда Марий. Шуннан соң, значит, бар Ар дигәннәр, значит, Удмурт. Шуннан соң, значит, Якут диләр, значит, ул, значит, хәзер Саха дип атала. Саха, менә Тувинислар, значит, әйтгәндә, значит, Урянхай дип аталган. Аннары, значит, хәзер Тыва диләр. Менә бу халыкларның бөтенесенең дә бары үзләренең киемнәре. Татарның киеме. Күршебездә чуаш, значит, киеме бар. Үзебез бер халык дип бергә яшибез. Марилар белән бергә яшибез, киемнәр бар. Татарның киемен ник, значит, алга сөрмибез. Нигә уздырмыйбыз, значит, татар киеме, значит, көннәре итеп тә уздырып була бит, бәйрәм итеп тә уздырып була. Менә стратегияга, значит, бер күрсәткеч. Нигә без аннан, значит, ялабыз? Нигә без аны эшләмибез? Татар булгач. Аннан соң, значит, нигә өйрәнмибез без тарихны? Нигә без яшьләргә сөйләмибез тарихны? Ник менә яшьләргә без сөйләмибез, значит, менә кем булган Атилла? Башталар хуннар дигәннәр, Европа гуннар ди. Хәзер, значит, китапларда языла. Булар, значит, Казанский татары дип, Скандинавия халыклары, менә бу, значит, Финляндия, Швеция, Норвегия, менә бик зур, значит, фәнни хезмәтләре бар. Менә Норвегиянең, значит, Дэвид Фокусның, менә минем китаптан, значит, бик кыскача гына бар. Анда да языла, значит, аның хезмәтләрендә бу үзе Норвегиец яши, значит, бу бик ученый Канадада. Менә бу, значит, инде изучать иткән курганнарны. Шушы курганнарның содержимое, мондагы, значит, теге күмелгән, анда кешесе дә, аты да, башкасы да, андагы әйберләре дә, бизәнү әйберме, төзәнү әйберме, сугыш кирәк ярагымы, күмгән вакытта, значит, курганны өйгәнче, Алтайдагы, Дондагы, значит, Скандинавиядәге курган белән моның бер төрле. Хәтта аты да бер төрле. Озын мақнаты, значит, атлар дип әйтелгән җонда. Менә шушылай итеп, и монда язылган. Скандинавские народы это потомки, значит, казанских татар дип. Бу факт. Менә шушындый, значит, кызык, значит, әйберләр бар инде ул. Монда татар дип менә горурланырга, Атилла, значит, бу бит инде Атил дигән, Итил дигән, значит, урысча Итил дип йөртәләр бит инде, значит, инде Волга елгасын. Татарча ул Атил дип аталган инде. Менә Атил ул шуннан алган, бу зур су дигәнне аңлата. Ул каядыр, значит, Атил шушы Волгада, Средний Волгадамы, Нижний Волгадамы, ансы, значит, язылмый, Волгада туган дип. Туганнары, значит, куып җиткәндә, алар инде сугышсыз торганнар, значит, на высоком берегу, значит, Дунай дип атала. Дунай елгасының, значит, сул як ярында тауда, значит, булар, значит, шушында инде торганнар 43 ел сугышсыз дип. Менә Атилла, значит, буларның инде җитәкчеләре итеп сайланганнан соң инде дигәнче, значит, бөтен Европаны яулап алганнар. Инде менә Англияләрне, Скандинавияләрне яуланып бетмәгән Атилланың малайлары яулап алганнар. Шулай итеп, значит, бу Атилланың кем икәнен, значит, сөйләсәң мәктәптәге балаларга. Шуннан соң, значит, нинди, значит, кара татарлардан булган Чингисханны сөйләсәң, Батыйхан да бик милый кеше булган бит. Бик юмарт кеше булган, бик кешелекле кеше булган. Менә аларны без кирегенә күрсәтәбез бит инде. Менә бәлкем, значит, урыс малай да әйтер, мин татар булам дип. Әле бит татарның үзендә, значит, әйтик анда
православный дейбіз, значит, не дейбіз, керешін білән, значит, мұсылманны қаманда жәкіштірәсілері келе. Әбит мына бұл киімнің түсі де, башқасы да, формасы да, аннан соң фольклор да, значит, бүтінесі керешіндер де сақланып қалған штаттар. Аты бір яқлығына қайсы вақытта, значит, бек зор, значит, біздің ғилім кішілеріміз де айталар, мына ислам дini сақлап қалған татар. İslam dinler sizin saklanып татар. Татарны білгенне көтшіре алмаған ол ислам дini мына шулығына. Аны қатын қызын, значит, қол ите алмаған. Тегілерде ол қол менің әнені дүниеден хужия саны тұрған дин, бұл ғараб исламы. Мен аны, значит, мақтай алмайым. Алардың фәні де жоқ, шайтаны да жоқ. Әл мына мен шегім бек зор, значит, фәнни нештерлер алар. Бұл мына біздің Бұлғар, значит, академиясында. Кімдер анда оқыр, оқытушылары бүтінісі, значит, Қазанда тұрып, тегінде, значит, жиынтығы, значит, Кавказдан келген кішілер оқытып, нәрсеге ерішіріп, затын айтып болмай. Мен өзім китапларда язам, диннің, значит, біздің исемі бір болса да, ғұрып ғадетлері башқалары, значит, бек зор айырыла. Ғараб исламы білән традицион татар исламы. Владимир Владимирович Путинның да именно традицион ислам болырға тиіс Россияда деген сөзі бар. Ол тілей, мен енді тігі татар деп, значит, біздікі, значит, шундай ең бүгінгі күнде реформированный деп айтып былайын, реформа деп айтып бітін өзгертіп құру, значит, онда ең, значит, дұрысыңын айткенде дұрыс, значит, дин болып, значит, санала, бүгін қабыл итала, ол да болса татар исламы. Аның основасы тәңгіршіліктен. Татарның бұрынғы дini тәңгіршілік. Бұл кімгәдір ұшыймы, шамыймы, анда менің, значит, нем жоқ, шым. Мына шушы. Фатих Сабанович, соңғы күндерде естілді, Мәскеуде де татарлар арасында проблемалар шыққан деп, неше халеттерге, неше кеңес берер дейсіз? Татарлар арасында проблемалар шыққан деп, мен алар біле шейткерім жоқ. Алар меннен, значит, жетекші болып, значит, алғаннары, алар шекленелер, дұрысыңыр айтерге керек. Мен бетінде, значит, дұрысында айтам, аннары, значит, білімімді Аллаға шүкір, кішінекінден кем түгіл. Динлерінде, значит, изучай айттым, ол бетінде Құдай, Алла бір. Ол алайды бөліп кіне, значит, барып шықмай, татарларны алай, значит, итуіне ел қоярға ярамай деп айтасың келе. Алай іштерге ярамай. Ол бұлырға дейшін зиялы кіші деп айтасың келе. Аларын жетекшісі. Анда мына не хәлді ши тұрғандардар алар, менің қадір, значит, Асауд Аллаев ертінде да болған бек соңғы елдарда. Біздің бар мына бек яқшы ши тұрғанды, значит, Равилевіз, Равил Калимович. Бұл, значит, вице-премьер должностында, полномочный представитель деп атала. Міне біз шуңға доверять етіп, значит, шуңның жетекшілігін алып барға дейшін. Бұл ең бірінші сиратта Татарстан біле Мәскеу татарларын бірләштірілген башланырға тиіш. Біздің ғөмімен, значит, міне бұл фәнни қызметкерлеріміз, андан соң зиялыларымыздың бек көбісі бит Татарстанда. Татарстанда битін татарның қайда қылса да Мәккесі деп саный. Әмінда, значит, бұл Асадуллаев ертіміз айырым деп, анда, значит, енді мұллаларына команда битерге тиіш деп, қарау дұрыс деп айтып санамын.